Сәлам җәмәгать, сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Мунчадан репортаж. Мунчаның проблемасы барлыкка килде. Гелдәгечә, ансыз ничек булсын инде. Мунчаның төп әйберләренең берсе су. Менә бетте, корыды. Ягъни су акмый. Менә проблема нәрсәдә. Һәм инде җәмәгать бүген менә шул проблеманы хәл итәргә кирәк. Мунчага су китерү системасы менә монда, менә. Менә шуннан керә, менә монда фильтрлар аша уза да, Җылытыласы менә шунда җылытыла башта, аннан соң икенчел тапкыр менә шунда җылытыла, аннан соң тегендә мунчага кереп китә. Салкын су менә моннан астан уза. Һәм инде менә бу безнең бригадир миңа сөйләргә ирек бирми, әйме? Шундый проблема барлыкка килде. Хәтта менә моннан сүтеп алган очракта да о, су моннан бик килми. Краннар икесе дә ачык, ләкин су килми. Моның проблемасы нәрсәдә? Минем фикеремчә, хәзер җәй җәмәгать, бөтен кеше су агыза, ә су безнең әнә теге каланчадан килә, башта шунда җыела да, аннарысын кеше агызганда әкрен генә төшә, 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 төшкән саен басымы кими, һәм инде бөтенесенә дә су җитеп бетми. Шуңа күрә менә шундый насос станциясе алдык, ул суны мәҗбүри суырта. Хәзер инде менә бу торбаны ничек тә булса моннан борып, монда кертеп, насос станциясе аша уздырып, Менә бу системага тоташтырырга кирәк булачак. Ягъни су элек үз җае белән генә аккан булса, хәзер инде мәҗбүрләп насос белән суырта торган булабыз. Һәм инде аңа иптәшкә менә шундый фильтр алдык. Өчле, башта менә бу булачак, аннарысын бусы булачак, аннарысын күмер торачак. Һәм инде тегендә Котел алдыннан аерым менә шундый тоз булачак, суны йомшартыр өчен. Бу насосның проблемасы бар, ансыз кая булсын инде. Тәпиләре юк. Ягъни ул кая да булса борырга исәпләнгән. Шуңа күрә кичә проблеманы хәл иттем. 3D принтерда менә шундый әйбер бастырдым. Һәм инде ул менә шунда кереп утырырга тиеш. Һәм насос менә шул тәпиләренә басырга тиеш, теория буенча. Башта гайка, шайба, аннары соң менә монда, аннары соң тышыннан да тагын бер шайба, аннары соң инде тагын бер гайка. Һәм моның плюсы нәрсәдә? Моны көйләп була, биеклеген аскарак, өскәрәк төшереп була. Чөнки менә монда хәзер идәнгә бастырганнан соң лыкылдап торачак ул бераз. Аны көйлисе булачак. Шундый тәпиле булды бу, мин сиңа әйтим. Хәзер бастырырга кирәк моны. Шама белән шундарак торачак. Бераз лыкылдый. Менә бусын төшерергә кирәк аскарак әз генә. Монда бераз ара калдырдым. Чүпрәк белән сөртергә туры килсә, шулай ук керү мөмкинлеге бар. Иң мөһиме туры булсын. Тәти булды бу. Трубка кебек. Так, әлеге чама белән генә тәпәләп куйдым. Бусын борып өскә караттым. Бусына бераз өстәдем. Хәзерге план җәмәгать. Менә моңа менә шулай иттереп ябыштыру бусын. Аннарысын менә моңа тагын почмак ябыштырып аска төшерү, моның белән тоташтыру. Һәм инде су кереше менә шулай булачак. Моннан киләчәк һәм инде монда кереп китәчәк насоска. Аннарысын насостан менә моннан чыгачак та, фильтрларны менә монда өскә куя торган булам. Менә моннан чыгып, менә монда керәчәк, монда чистартылачак һәм инде менә моннан аска төшеп китәчәк. Монда тагын ике фильтр, аларына тимим, аларын шулай ук калдырам, монда кискәләп тормыйм. Монда кысырыкта өчлене менә шулай иттереп куеп маташканчы, фильтрны менә монда өскәрәк куям да, монда да уңайлы булачак салдырырга. Һәм инде насос та монда урынында калачак, беркая китмәячәк. Җыйнак кына, миниатюрный гына булырга тиеш булачак. Иң мөһиме менә хәзер менә моны дөрес иттереп тоташтырырга. Аллах питах булмыйча, тәти иттереп, менә шулай иттереп китереп. Аннары соң инде моңа ориентирлашып, менә монда насосны күчерәсе булачак. Насосны күчергәннән соң, иң соңыннан менә моның почмагын көйләп, дөресләп ясап бетерәсе була. План шундыйрак. Шулайрак булды бу, мин сиңа әйтим. Менә монда ике дюпельгә утырттым. Һәм инде менә бу да туры килергә тиеш бер-берсенә. Туры кебек инде, кара. Нормально. Бер дигән басты. Нормалек. Булды кебек, менә моннан керә торган өлеше әзер. Керә, моннан чыга, өч фильтр аша уза, моннан чыгып китә, тагын бер фильтр, чыгып китә, бусы кайнар суга тоз, бусы салкын су китә. Хәзерге вазыйфа менә мондагы бөтен җирләрен тыгызлап чыгу. Җең кебек карарлык түгел моңа. Батып беткән. Фу. Менә сиңа суның сыйфаты. Юарга кирәк. Монда булсын күмер. Бусы безнең күмер иде. Хәзер анда тоз куябыз. Тәк, җәмәгать, басым ноль. Юкса монда бөтенләй бер тоташкан, краннар ачык, су килә имеш, янәсе. Хәзер басым әкрен генә, әкрен генә күтәрелергә тиеш, теория буенча. Маташып карыйк. О, су килә башлады. Бераз гына. Әз генә килде дә туктады да шундук. Һәм инде шундук кранны ачырга кирәк. Җиңелрәк булсын өчен бөтен һаваны чыгарып бетерергә. Килә кебек тә инде, ну бик әз. Ике тамчы, өч тамчы шунда. Әллә бу тыгылган? Әллә тагын нәрсә? Фу, җәмәгать. Куризарлар ул бөтен куризарлар анда эштән чыгып. Санагычны бөтенләй моннан кисеп алырга туры килде. Болгарка белән менә бу муфтасын кисәргә туры килде астагысын, чөнки чыкмады. Яхшы гына чәпәләп куйганнар. Җилемгә утыртып. Алыштырдым, монда американка куйдым. Чистартырга туры килде. Тыгылып беткән, эштән чыккан, әз генә дә су акмый. Чистартканнан соң гына менә китте әле яңа гына. Менә ага җәмәгать. Катырак ачсаң, хәзер яхшырак ага башлаячак ул. Әт, җи китте. Монда да тула. Менә басым барлыкка килде. Миңа дисә бергә хәтле җитәчәк ул хәзер. Ай, э, менә китте су. Әйткәнемчә бердә тора. Так, китте. Мин сиңа әйтәм. Һәрбер икедә мөгаен сүнергә тиеш юк, бер ярымда сүнде. Моны көйләргә кирәк. Так, капкачын ачтым. Басымын көйләр өчен монда менә ике гайка бар. Бысы астагы басымын көйли. Менә моны борасың икән, астагысыннан күбрәк эшли башлый. Менә бусын борасың икән, өстәгесен күбәйтә. Хәзер шулай иттереп көйләп куйдым. Басым бер ярымнан төшсә, эшли башлый да һәм инде өчкә хәтле куалый. Һәм инде аннары соң әкрен генә өчтән бер ярымга төшә дә, бер ярымнан тагын эшли башлый. Менә шул диапазонда эшли. Эй, малай! Йөрү белән ага, йөрү. Хәр һавасы чыгарга тиеш әле аның. Ну, элеккесе кебек түгел инде, җәмәгать. Менә һавасы чыга башлады. Нормально бәрдерә. Су барлыкка килде, Аллага шөкер. Дөресен әйткәндә, моның төп проблемасы су бетүдә түгел, каланчада, каланчада су бар. Монда төп проблема менә бу санакның челтәренә саз тыгылган һәм анда бөтенләй су үтәрлек булмаган. Чөнки ясаганда монда бер нәрсә дә куймаганнар җәмәгать, бернинди фильтр да юк. Менә монда куйган булсаң, болай бит инде, берәр ни грязевой фильтр яки менә монда моны өскәрәк күчереп. Моның челтәрен тишкәләдем мин хәзер. Монда сазлар хәзер ашадан аша үтә торган була. Но проблемасы бар. Менә бу реленың монда тишеге бәләкәй генә, бөтен сазлар менә шунда тыгылып, менә бу релесы эшләми башларга мөмкин инде хәзер. Шуңа күрә менә монда өстәмә фильтр куярмын дип уйлыйм. Моның капкачын борып куйык. Монда төп проблема шул тыгылган булуына карамастан, барыбер монда насос куелды. Миңа дисә аның зыяны булмаячак. Хәзер монда чынлап та су сиптерә башласалар, суның биеклеге төшәчәк, басым төшәчәк һәм инде насос бик кирәк булачак. Шуның белән шундый хәлләр, җәмәгать. Бу видеога лайк куегыз, каналга язылырга онытмагыз һәм инде бу видеоны дусларыгызга җибәрегез, яме алар да кереп карасыннар, алар да лайк куйсыннар һәм инде алар да дусларына җибәрсен. Шуның белән шундый хәлләр, җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр. Нәрсә, тимә дисеңме? Тимә дисеңме? Ә? Тимә дисеңме? Хәчтерүш.